Эрик Абдрахманов. Хикея. Болан чәшкәсе. Гүзәл яппары укый. Быйыл яз бик салкын булды. Кояшка чыгып кызынырдай көннәр бармак белән генә сынарлык шаккатмалы хәл. Шуңа карамастан вакытыннан соңлабрак булса да шымыр чәшкә атты. Аннан инде алмагачлар, шияләр, Миләш белән Болан ашыкмады. Алар гүя серләшкәндәй язның җылы көннәрен көттеләр. Нәфисә 10нчы сыйныфны бетереп, мәктәптә үткән соңгы звонок 25 май көне иде. Алар бар класс белән кичтән Ташлы елгасы буена җыелдылар. Егетләр тиз генә утын җыештырдылар, казан асып, ут ягып җибәрделәр, кызлар аш пешерергә кереште. Нәфисә өйләреннән бәрәңге белән суан алып килгән иде, шуларны чистартырга кереште. Карашы белән сабакташы Зинурны күзәтте. Киң бәдәнле, озын буйлы, кара бөдрә чәчле бу асыл егетне мәктәптә күзләре төшмәгән кызлар калмагандыр инде. Аны мәктәптә балачактан яшьтәшләре цыган дип кушамат белән атап йөртәләр иде. Исеменә күрә җисеме, шигән егетләренә хас җитезлек, кызу характер, уңганлык Зинурны һәр вакытта өстә йөртте. Ул әйттеме закон, аңа каршы әйтүче дә, каршы чыгучы да юк иде. Тик Нәфисә генә аның адресына шелтә сүзләрен әйтә ала иде. Алар инде 7нче класстан башлап гел бергә, бер партада, кичке уеннарда да, турслыкта да бер-берсеннән аерылмадылар. Кочагында Зинур сөйгән кызын кочаклап, иреннәреннән үбәсе, аны иркәләсе килә иде. Тик Нәфисә эшне зурга җибәрмәйде. Соңрак матурым, соңрак дип яңагыннан гына үбеп ала иде. Сылу гәүдәле, калку күкрәкле, озын тулымнары белән дан тоткан куе кара кашлы, коңгырт күзле Нәфисәне читтән генә ике егет параллель класстан Азат белән Ришат күзәтеп торды. Алар инде уйлары белән Нәфисәне кочаклыйлар, үбәләр, иркәлиләр иде. Тик Зинур монда шул. Бер кемнең дә башында мәкерле уй юк кебек иде. Барысы да көлешә-көлешә үз илеше белән мәшгуль булды. Тиздән яланга хуш исләрен чәчеп, тәмле аш пешеп чыкты. Чәйгә дигән казан да күптән кайнап чыккан, мәтрүшкә белән чәй савасы гына. Кызлар күмәкләшеп табын әзерли башлады. Егетләр ярдәм итте. Инде кояш табайып килә. Көнбатыш ягыннан алсы шәфәк нурлары кабынды. Егетләр кайсы гармон, кайсы магнитофон, гитара алып килгәннәр, моңлы дәртле көйләр яңгырады. Тәмле ашны ачуглары да җиткәндер инде, тиз ашап куйдылар. Яшереп кенә алып килгән винолар, сыралар да чыга башлады. Егетләрнең кайберләре аракыдан да баш тартмыйлар, тик Зинур аракы эчми иде. Ришат аны чакырып алды. Цыган, әйдә соңгы звонок өчен берне эчинде, дип аңа ярты стакан аракы сузды. Юк, егетләр, рәхмәт, мин сырагына эчәм. Әйдә, егетлегеңне күрсәт, без бит сине барыбыз да хөрмәт итәбез, өстен күрәбез. Күрсәт әйдә лидер икәнеңне. Шул гәүдәң белән ярты стакан аракыдан куркасыңмы? Әллә Ришатның әйткән сүзләре, әллә шайтан котыртты. Зинур бер тын белән эчте дә куйды. Кызлар да җайлап кына вино эчтеләр, коннары йөгерттеләр. Нәфисә әхирәте Лиза белән үз йомышлары белән әрәмәлеккә таба китте. Зинур Ришатның фәлсәфәсен тыңлап утыра бирде. Аракы аның канын кайнарлатты, зиһенен чуалтты. Инде күзләре томаланды, һәм ширәм өстенә авып, каты йокыга талды. Син җидәрлек салдыңмы? Ришат Азатка сораулы карашын төбәде. Курыкма, иртәгә төшкә чаклы йоклаячак. 5 таблетка феназепам, дип пашылдады тегесе. Музыка көчәйде, инде биргә төштеләр. Нәфисә карашы белән Зинурны эзләде. Тик караңгы төшкән иде инде. Ул пошуна башлады. Егетләрдән сорашты, тик берсе дә Зинурның кайда икәнен белми иде. Ниһаять Нәфисә Азатны танып алды. Азат, син Зинурны күрмәдеңме? Әнә палаткада ул, исерек, дип мыскыллы елмайды ул. Нәфисә Азатны ачулы карашын ташлап, читтә турган палаткага табан китте. Шул чак аны арттан килеп ике ягыннан тотып, авызын каплап, ике егет палаткага алып кирип китте. Ичмасам танырлык та түгел, караңгы, болытлы төн өйдә.
Аның аузына көчләп ярты стакан аракы койдылар, кулларын кайрып бәйләделәр. Төне буе пыскып кына яңгыр яуды. Инде таң алдыннан җил чыкты. Яшьләр кайсысы кайсы палаткага урнашып, алмаш-тилмәш учакта җылынып, җырлашып утырдылар. Тик берсенең дә башына мондый кабахәтлек, мондый йырткычлык булганлыгы килмәде. Җил көчәйгәч, алар әйберләрен җыештырып кайтырга чыкты. Инде нәрсә эшләргә белмәгән Лиза да аларга иярде. Яланда бары бер палатка торып калды. Көн үзәге җитәрәк кенә ушына килде Нәфисә. Киемнәре йыртылып беткән, аяк-куллары, түшләре күгәреп чыккан, киндек астында бик каты авырту тойды ул. Кичәге кичне исенә төшерергә тырышты. Шушып барып, палатканың авызыннан башын тыгып карады. Кояш чыккан, ялан сихри хуш ис белән тулган, әрәмәлектәге баланнар чәчкә ваткан. Әле кичә генә яшеллеккә күмелеп утырган әрәмәлек ап-ак булган. Ярсып, йылый-йылый, кире урынына барып егылды Нәфисә. Инде авыртуы да көчәйде. Башы чатнап авыртты. Киемнәрен капшап карады, бер киеме дә юк. Ул анадан тумашәрә иде. Ярсып бетте инде йылый-йылый. Янәшәгә мотоцикл килеп туктаганын да сизмәде. Палатканы киң итеп ачып ташладылар. Тышта аның әнисе белән әтисе басып тора иде. Канга батып беткән бердән-бер кызларын шушы рәвештә күреп, әнисе йөрәген тотып тынсыз калды. Палатканың бер почмагында шәп-шәрә Зинур ята иде. Белендәге чалбар кайышын ышкындырып ачуын кая куярга белмәгән әти кеше эшкә узып кызының өстенә йыртык күлмәк сәкләрен ыргытты да, бер ни белмәй йоклап яткан Зинурны кайыш белән кыйный башлады. Көчле авыртудан Зинур бик тиз ушына килеп, чак ышкынды Закир абыйсының кулыннан. Шалбарын кия-кия алдына-артына карамыйча әрәмәлеккә таба йөгерде. Ярсыган Закир инде кызын тукмый башлады. Ах, син сөйләшик, кара син әле, кулына документ алмаган килеш, шегән азгыны белән көпә-көндез анадан тумашәрә кылып яталар, дип әйтә-әйтә кызын кайыш белән ярды. Әнисе ирен туктатырга маташты. Кышкырып та карады, тик тавышы чыкмады. Калак сөяге астыннан әйтерсең дә кемдер очлы тимер тыккандай 4 тапкыр кысып алды. Ул акрын гына сыгылып төште дә бөтенләй тынсыз калды. Инде ярсып, чыгары чыккан ир күзләрен акайтып Зинурны эзләп әрәмәгә таба кирип китте. Нәфисә барлык көчен җыеп әнисенә дәште. Әнием. Инде әнисенең суына башлаган гәүдәсенә таба килеп, аның кулларын үбә башлады. Бит очларын, муеннарын үпте. Кинәт кенә аңына килеп, йөрәген, пульсын тыңлады. Тик әнисенең йөрәге типми иде инде. Нәфисәнең күз аллары караңгыланып калды, һәм еракта яктылыкка таба очты кыз. Авылда шомлы хәбәр тиз таралды. Халык гөш килде. Укытучылар барлык укучылар җыелыша башлады. Закир кызын көчләгәннәр. Зинур белән Нәфисә бергә кунганнар. Закир Зинурны эзли таба алмый. Тик Ришат белән Азат кына бер ни булмагандай, бик җитди кыяфәттә читтә тордылар. Аларның планы тормышка ашты бит. Ришат 2 ел Нәфисәне кыз килеш үзенеке итәргә тырышып йөрде һәм кичә максатына иреште. Азат белән Маратка да татлы җимештән авыз итәргә рөхсәт булды. Зинур крайне булып калды. Ришат Азатка карап күз кысты да баш бармагын өскә күтәреп куйды. Во, янәсе. Укытучы Камил Сабирович 7-8 егет белән иң беренче килеп җитте яланга. Иң башлап палаткага күсылган Дамир кычкырып җибәрде. Эштә яткан хушсыз Нәфисәне укытучылар тиз генә ясалмас сулыш алдырып, аммиак иснәтеп җан кертте. Тик әнисенең гәүдәсе суңган иде. Бик тиз генә милицияга ашыгыш ярдәм хезмәтенә шалтыраталар һәм Зинурны эзләргә керештеләр. Зинур электән үк Камырлавык тауына сәяхәт итәргә ярата иде. Хәтта ул шалаш та ясап куйган имеш дип сөйлиләр иде. Монда Камырлавык күп үсә иде. Бигрәк тә тау битендә, шуңа инде исеме дә Камырлавык. Элек бу якларда аю да булган дип сөйлиләр. Дөресме, юкмы? Зинур шактын ала килеп керде шалашына. Монда аның сәкесе бар. Түмәр
урындык һәм өстәл ролен үтәгән иске умарта корпусы. Яшергән урыныннан ачкычын алып, умартаның капкачын ачты, аннан агачка үрмәли торган аркан, бер кап шырпы һәм чит ил тәмәкесен алды. Эше пошканда шунда килеп тәмәке көрәтеп китә иде ул. Нишләп булай килеп чыкты соң әле? Аракы эчкәнен белә ул. Калганын менә баскан урынында Ходай суксын, хәтерләми. Инде ул күзләре белән Нәфисәнең мыскыл ителгән гәүдәсен күргәч, ул үзен гаепле итеп тойды. Ничек итеп авылдашлары алдына, әти-әниләре каршына чыгып басар? Әнисе күзенә ничек карар? Нәфисәнең туганнары нәрсә дияр? Бу сораулар аның җанына тынгылык бирмәде. Тәмәкенең йогынтысы бик тиз башына менде, җиңеләеп калды. Блокнот белән каләмен алды да, умартаны ябып, яза башлады. Кадерле әти-әнием, туганнарым, авылдашларым, бик зур хата эшләгәнмен. Гөнаһым өчен Ходай каршында гаебемне үз гомерем белән, үземнең сулышым белән түлим. Ачуланмагыз, хушыгыз. Ашыгып кына язуын кесәсенә салды һәм арканын алып агач башына үрмәләде. Милиция һәм ашыгыч ярдәм хезмәткәрләре бик тиз килеп җиттеләр. Авылдашлары инде Зинурның да гәүдәсен тапкан иде. Башта барып аның мәетен алып килделәр. Класстагы егет-кызлардан сораулар алып, инде тәмам кеше төсле калмаган Нәфисәне култыклап машинага утырттылар. Хатынының үле гәүдәсе кырында тынсыз калган Закирны бер читкә борып, Нәфисәнең әнисен дә машинага салдылар. Ярты авылдан күп халык җыелган иде инде. Бу фаҗига барсының да күзләренә кайнар яшьләр тамызды. Хатта бүген генә таңда чәчәк аткан баланнар да йылый иде бу минутларда. 2 көннән бөтен авыл белән аларны зурлап күмделәр. Тик Нәфисә генә кайта алмады. Аны Уфага озатканнар. Акылдан шашкан диделәр. Бу кадәр кансызлыкны, бу кадәр вахшилекне уйлап чыгарып, тормышка ашыручы үсмерләр берни булмагандай яши бирделәр. Ришат авыл хуҗалыгы техникумына укырга керде, аны тамамлап хәрби хезмәткә алынды. 6 ай Воронеж шәһәрендә учебкадан соң Афганистанга эләкте. Аннан бары хәбәрсез югалды дигән язуы гына килде. Азат мәктәпне бетергәч, училищеда шофер һөнәрен үзләштерде. Себердә аварияга очрап, 1-нче группа инвалид ул хәзер. Нәфисәнең әтисе Закир ачык койгыдан эчкегә әйләнде. Инде йорт-кура җимерелеп беткән, утсыз, газсыз йортта яши. Бер көнне авылга акырын гына якынлашып килүче чит ил машинасы күренде. Алар Закир яшәгән йортка туктады. Ул капка төбендә ничек итеп баш төзәтү уе белән утыра иде. Инде 5 ел пенсия алса да бурычтан чыкмый башы. Капка төбенә шундый затлы машина килеп туктагач, берчә шикләнде, берчә сөенеп куйды. Машинадан узын ак костюм кигән, кап-кара чәчле Ират һәм узын тулымлы чәчләрен купшы итеп үреп куйган матур гәүдәле ханым төштеләр. Зәңгәрсу күлмәк, алтын алкалар, алтын йөзекләр аның бик тә килешле йөзенә тагын да матурлык өсте иде. Карашы белән Закирга карап торды да, акрын гына татарчага якын тел белән "Саумысыз, әти?" дип Закирга таба атлады. Кызым, Нәфисәм. Ул тамагына утырган төйенне йотарга тырышып, кызын кочаклап алды. Күзләренә бәреп чыккан кайнар яшен тыярга теләп, кызын сөйде. Аннан читтә торган кунак ир белән бик җылы күрешеп алдылар. Надзим дип таныштырды ул үзен. 1984 елны Нәфисә Уфада дәваланып яткан хастаханәдә практика үткән булган ул. Үзе Төркиянеке икән. Бер караудан Нәфисәне охшаткан һәм аның ай-ваена куймыйча үзе белән Төркиягә алып кайткан. 2 ел дәвамында тәҗрибәле белгечләр кызны аякка бастыра. Какшаган нерв системасында валыйлар, тик Нәфисә бер кашанда балага узалмас булып кала. Балалар йортыннан 2 сабый алып тәрбияләп үстерәләр. Хәзер инде дәү әни булган Нәфисә. Тиз генә өйләрне җыештырып, идәннәрне юып чыгардылар. Юка мунчала белән идәнне ышкып-ышкып юу Надзимга хәтта ошап та китте.
Ошамаслыкмыни? Ничәмә еллар су күрмәгән карагай идән сап-сары гәрәбәдәй ялтырап калды. Нәфисәнең кайтканы инде бөтен авылга таралды. Менә өйгә элекке дуслары, класслашлары килә башлады. Ярый әле Нәфисә барысында күз уңында тотып, барчасына да җитәрлек итеп бүләкләр алган иде. Киштән бик озак сөйләшеп, хатирәләрне искә төшереп, сөйләшеп утырдылар, елашып та алдылар. Надзим Закирны утыртып, балыкка төшеп китте. Икенче көнне иртән торып, өчесе дә зиратка юл алдылар. Әнисенең каберен тәртипкә китереп, шәшкәләр салып куйды. Нәфисә: "И, әнием, тыныч йокла инде. Яткан җирең түшәк булсын. Җаның оҗмахта булсын", дип укынып та алды. Аннан Зинурның каберен эзләп таптылар. Ул бер читтә иде. Кемдер балан утыртканмы, үзе шулай үсеп чыкканмы, шау чәчәктә балан куагы утыра иде. Әйтерсең лә, теге әрәмәлек шаккатмалы хәл. Бөтен дөньяга хуш исен чәчеп, балан шомлы гына нидер сөйли, нидер көйли кебек иде. Тик аны беркем дә аңламады. Нәфисә кабер өстенә ике шәшкә куйды да, капка ягына табан атлады. Надзим бик матур итеп, рухлар рухына багышлап Коръән укыды. Авылга балан чәчәгенең хуш исе белән беррәттән моңлы аваз яңгырады. Кадерле дусларым, бүген мин сезгә Ирек Габдрахмановның "Балан чәчкәсе" дигән хикәясен укып ишеттердем. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Минем YouTube каналына язылсагыз, бик рәхмәтле булыр идем. Иң изге теләкләр белән, Гүзәл Яппарова.